بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم مخبات ياسي بولغان الله اسمي بلان اختبارغزغا بتن دنيا تاتارلاري كنغرسنن باشقورستان وكيلدگي هم باشقورستان تاتارلاري ملي مدني افتانوميسنن ديني اجتماعي پروگراممسنن نوبتتگي شغارلشن تقديم اتابيز Assalamu alaykum, aziz imandaşlar. Biz sizni yenidan İxlas məscidinin televizion studiyasında salamlayırıq. Xalqımızın hörmət həm böyüklük yəsi itüşü tamaşaçılarımız. Bu gün sizlərin bilən düşüb dinginizə küp itib incilər alıq. Gəmal işin barısında könülə salıq. İsənmisiz, xeyirli gün, qadirli dostlar. Xeyirli həm tur günlər diləb. 20-нче елның нәтиҗәләренә багышланган программабызны башлыйбыз. Хәерле сагатта, изге ниятләрдә булсын. Бүгенге очрашуларыбыз иләрегезгә ям, башларыгызга тәм, йөрәкләрегезгә илһам тәкъдир әйләсен. Яшибез, ашкынабыз, талпынабыз. Үтте җәй, үтте көз, җитте кыш. Без гомер итәбез, сизмичә гомернең узганын. Ләйсән сеңлем, Қарағыз әлі, бір ел өтіп тәкетті. Нинди күркәм вақиғалар. Әлбәттә, ішібішілерді күз саныйлар. Әбізің мұна, ішібізнің нәтижелері іске еліні ұзатқанда, һәм яңа еліні қаршылаған мезгілерді. Біз мұсылман дүниясында дан, дәрәжә, ғилім, мәғрифәт гүзәлліклеріне ия болған милләт болалары. Бұ жәһәттән ғымум Русия мұсылманларының үзәк диния назраты рәйсе Шайхул Ислам ұстазыбыз һәм әдип Талғат хазиратлары, Тажиддин жанаптары әнә шулай бәян итә. Яңа 2021 елыбыз һәм хиҗри 1442 елыбыз инде. Август айында ук башланып китте. Шулай итеп без жылына 2 шарт тапкыр каршылыйбыз. Сылтауларыбыз, сәбәпләребез күп, алхамдулилла, мубарак булсын. Шатлык сөенечләр белән, яңа бәхетләр белән килгән булса иде. Аллаһу субхана тааля Ailələrimizdə, ilimizdə, həm bütün aləmdə tınışlıq, eminliklər nasib eyləsin. Bu avrulardan, vəbalardan, tiz günlərdə qıtılırğa Allah Rabbul İzzə küş, kuvvet, həm dərdlər, xayirli şifalar nasib eyləsəydi. Sataşqanlarımızda tevfiq istiqamətlər Allah Rabbim nasib eyləsin. Bir-birimizin qədrin bilib, kürkəm xılıqda ürnək bulub yaşavlarımızı Rabbul İzzə nasib eyləsəydi. Şükran Allah белән дөнья хирәт сәгадәтенә ирешүләрне мөйәссәр кылсын. Милли ахлагы булмаган милләтнең мәдәнияте дә булмас. Башкортстан Республикабызның милли мәдәни һавасына жан ру өчен гайрат күрсәткән Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының рәисе Рима ханым Учашева. Хөрмәтле Башкортстанда яшәүче халыкларыбыз, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле дуслар. Менә 2020 ел үтеп бара. Бер яктан ел үтә, еллар үтә, авыр ел булды. Бөтен илгә дә авыр ел булды. Шундый начар шир килде. Без барыбыз бу шушы елда хөкүмәт белән бергә, республика җитәкчесе Рәйфә Хабировның җитәкчелеге командасы белән үзебезнең кешеләргә, үзебезнең республикада яшәгән бөтен кешеләргә ярдәм итәргә тырыштык төрле яклардан да. Һәр кеше үзенең эшләрен эшләде. Менә без үзебезнең иҗтимагый оешмага килсәк, яңа елдан башлап, әлегә хәтле төрле чаралар үткәрдек. Үзебезнең тел, мәгариф, мәдәният буенча булган чараларны без югалтмадык, әле күбрәк куштык та. Тукай моңнары, Пушкин Тукай һәм Карим ул мәгариф балачы мәктәпләргә, гаилә учагы, төрле үзебезнең Гүріп ғадәтләрні біз аларыны түрлі шәу үткәрәбіз, районларыбызда бізнің бик матур ішіләген ярдәмшілер коллегаларыбыз бар. Әйінді бұйыл ике аққыш бізнің бүйіклі яраткан чершібіз Сәгдә Кудашеваға 100 ел 15 декабрьда болды. Һәм республика жетәкчесе Ралиф Ачхабировның указы бойынша біз үткәргә тиешлік бик матур, зур, шундый тантана. Ләкин шир булгач без аны үткәрдек. Үткәрәчәк без 15 майда, без күшердек. Бөтен халык терелеп, матур көндә, шушы фәрҗәгә үтә белә Бахтигайсинның
моңнарын, җырларын җырлап, аларны искә алып, халыкларга тагы менә шундый халыкларның күңелендә калсын дигән шундый чараны без үткәрәчәкбез. Ике акыш матур үтте, халыклар бик шатланып каршылалар. Безнең килгәндә оешма, без күп грантлар алдык, иң мөһиме менә Россия президентының грантын алдык. Бу уйна гармон, шундый матур үткәрдек Октябрьск шәһәрендә, сентябрь аенда бөтен кала чыкты һәм бу шәһәргә, Октябрьскига да, безнең автономиягә дә бик матур шундый чара булачак һәм без аны елдан-ел үткәрәбез. Тагы да күп халыкларны җыеп, чөнки гармонда төрле милләтләр дә уйныйлар. Ә монда да 250-дән артык гармончылар килде, төрле милләтләр, бик яхшы үтте. Алдык тагы грант Казанның министерствосыннан, мәдәният министерствосыннан. Һәм бу инде безнең бик матур лекциялар укыбыз безнең халкыбыз турында. Федеральное агентство по делам национальности бик матур безгә бирде премия Бәлеш фес буенча. Һәм үзебезнең республиканың җитәкчесе Ралиф Ачның премиясын алдык без үзебезнең мәктәпләр буенча. 5 грантка без менә шундый быел лаеклы булдык. Шуңа бик зур рәхмәт әйтәм. Үзебезнең минем коллегаларга барыгызга да зур рәхмәт, сезгә безнең проектларны шулай ярдәм итеп үткәргән өчен. Ә сезгә инде милләттәшләр, телим яңа ел яхшы гына үтеп китсен. 21-нче ел без аны тазалык ел дип көтәбез, ышанабыз, чирләрне бетеребез, вакцинация алырбыз. Һәм һәр гаиләнең үзләренең уйлары бар. Тырышып гаиләдә дә, районнарда да, авылларда, шәһәрләрдә үзебезнең республикада шундый булырга тиеш. Уңышлар, тазалык, шатлык. Әле яңа ел менә җитеп килә. Кешеләр барыбер тырышалар, балаларында, балаларына, әти-әниләргә, әби-бабайларга, туганнарга бүләкләр эзлибез. Яңа ел матур итеп килсен, иминле булып килсен. Өстәлләр безнең һәр вакытта тулы булсын. Үзебез таза булыйк, эшләребез уңышлы булсын. Шуның өчен һәрберегезне дә яңа ел белән тәбрик итәм. Әйтәләр теге быел үгез елы, сыер елы, без инде ул кытайча япончат без. Үзебезнең күреп торган маллар елы дип булсын инде. Ул сыерлар, үгезләр ит булсын, сөт булсын балаларга, аш булсын, эш булсын. Үзебезнең безнең халыклар эш ярата торган, эшли дә беләләр, вакытында җырлый да беләләр. Шуның өчен яңа ел яхшы булсын сезгә, яңа ел белән. Рәхмәт. Яратам мин синең күңелеңне, бер күрүең синең бер гомер. Синең күрүең минем өчен бәйрәм. Яры дустай тагын, тагын кер. Синең күрүең минем өчен бәйрәм. Яры дустай тагын, тагын кер. Зылым килде. Шулай да мусульманның рухияты катып калмады. Хәтерегездәме, Рамазан аен ничек каршы алдык? Рамазан аен без инде үз изоляция шартларында каршы алдык бит. Һәм шулай да барыбер дә мәчетләребездә ифтар ашлары пешерелде. Һәм менә шушы ашларны күреп, шундый шигырь яралды минем күңелдә. Мәчет ишекләре ябылса да, күңел капкалары ябылмады. Рамазанны кемнәр көтмәде соң? Рамазанны кемнәр сагынмады? Исламдагы шәфкать ташкыннарын бу буламни зулым белән. Мин киртәләр аша аш тарата. Кайнар йөрәк җылы кулы белән. Изгелекне берни буа алмый. Игелеккә җитми бер кем кеше. Ябык мәчет капкалары аша. Ифтар исе килә. Ишмах исе. Рамазанны зурлап казан аскан, бу кулларга тамсын шатлык яшен. Барчабызның дуаларын кушып,
сезнең сүзләр белән булай дәшим. Бу кулларга бәхет кышы кунсын. Шот сабыйлар сөйсен шушы куллар. Кай тарафка ният кылсагыз да, имин юллар сезгә, имин юллар. Изгелеген түгелепләр торган якты дөнья, бу зулымнан арын. Ош син безгә мәшет капкаларын, ош син безгә бәхет капкаларын. Яш йөрәкләр җырны яңгыратып, матур-матур көйләр язарлар. Аллаһа шөкер, менә бөтен дөнья татар конгрессына зур рәхмәт, бөтенебезне берләштерде. Аллаһа шөкер, шулай бергә-бергә бер-беребезгә ярдәм итеп, бер-беребез белән аралашып яшәргә насыйп итсен Ходай Тәгалә. Дус булыйк, бердәм булыйк. Бер-беребезне һәр вакытта да ихтирам итеп, хөрмәт итеп яшәргә насыйп булсын. Кызганышка каршы дийикме, безнең Корбан гаетедә шушы дөньяви зылым шартларында барды. Элекке кебек мәҗлисләргә җыелып, шаулап, гөрләп Корбан ашлары ашау насыйп булмаса да, шәкертләребез һәм мәчет хезмәткәрләре, Корбан чалучылар кешеләргә, үзләренең туганнарына, кардәшләренә, бигрәк тә мохтаҗларга өйләренә итеп Корбан ашлары тараттылар. Ни кадәр шатлык, ни кадәр куаныч тирки. Дусларның килүе ул куанычларга мәртәбә бирә, булса кайгыларны да битерәдер. Ихлас мәхәлләбезнең асас корылышына хәер фатихасын бирүче, еллар дәвамында юлыбызны яптыртучы, инде Татарстан Җөмһүрияте мөселманнарының башлыгы мөфти Камил хәзрәтләре Самигуллинның Уфа баш калабызга бу ел ішінде гіне екі тапқыр келуі де бізлерінің яннарымызға рахат, тәннарымызға сихат берді. Камил хазіреттері Самигуллин март айындағы сәфәрінде Татарстанның Ғабдулла Тукай есіміндегі дәулет бүләгі лауреаты танылған хаттат, рәссам Нәжип Наққашының Шамайлар күргәзмәсін алып келді. Бу күргәзмәде Нәжип Наққаш Ғараб язуының юғары сәнғатын күрсәтә алды. Аятул Курси. Аллаһ сүзе. Аллаһның Курсидә отырған сүрәләре. Бақара сүрәсенең 255-нче аяты. Күрәсез. Бу әсәрнең уртасына тәухид. Ла илаһа илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ дип язылған. Димәк, Аллаһдан башка илаһ юк. Мөхәммәт аның илчесидер. Һәм аның тирә-яклары милли бизәкләр белән нақышланган. Бу әсәрнең пышмакларында Хәзрәте Абу Бәкр, Хәзрәте Гомәр, Хәзрәте Госманның, Хәзрәте Гали, Мәбәрәк исемнәре. Алар пайгамбәрбезнең замандашлары. Һәм дә Аятул Курсиның төп сүзләре язылган. Алар сүлис стилендә язылганнар. Нәҗип Наққаш аны милли рух биреп, үзебезнең халкыбызның яраткан төсләре белән нақышлаган. Әйе, Аятул Курси ул шундый бер аяттыр ки, анда Аллаһның барлыгы һәм Аллаһның берлеге хакында. Ул күкләрнең һәм җирләрнең кеше куаты һәм нуры турында бәян ителә. Һәм ул бу җиһанда бер илаһи низам, тәртип, бер иминлек тәэмин итүче аят буларак та халкыбыз арасында танылган. Шуның өчен дә халкыбызның татар башкорт халкының өйләрендә иң түрдә, иң шәрәфле, иң кадерле җирләрдә Аятул Курси беркетелгән була. Чөнки халкыбызның инануынча Аятул Курси идәге иминлекне, тигезлекне, бәхет, бәрәкәт һәм илаһи низам, илаһи тәртипне тотучы аят сүзләре дип кабул ителгән. Ихлас мәчетенә икенче тапкыр сәфәрендә
Камил Самигуллин бик зур бүләкләр белән килде. Ул инде Казан шәһәрендә яңа гына басмахәнә табасыннан төшкән Улу Коръан Кәримнең яңа тәфсире иде. Бу заманча тәфсир безнең мәсҗид әһелләренең дә дин кешеләрнең дә бик күңелдә хуш килде. Чөнки ул менә бүген яшьләргә төбәп язылган, яшьләргә төбәп тәфсир ителгән Коръан, ул инде безнең заманча татар телендә. 2020 ел илебездә бөек җиңүнең 75 еллыгы кыссаларында үтте. Башкортстан Республикабызның башлыгы Ради Фаритулы Хабировның тырышлыгы белән халкыбызның каһарманы генерал Миңнегали Шаймуратовка герой исеме бирелде. Әйе, шулай. Инде арабыздан киткәннәрне генә түгел, ә шулай ук бүгенге көндә арабызда исән булган милләттәшләребезне дә бүләкләп, котлап үтүләр булды. Мәсәлән, бөтен дөнья татар конгрессының татар милләте алдында күрсәткән хезмәте өчен медале белән Әсхәт Минхаҗетдинов, Ришат Исмагыйлев һәм Якуб Әйюповлар бүләкләнде. Җилҗирәнем егетеңне җиткер җитмәс җиргә, ялана да түгел яуда да гел икәү булдык бергә, яланда түгел яуда да гел икәү булдык бергә. Мең канатым, ун канатым, син батыр егет күркә, кай синең белән дилдә килгән батыр егет дил күркә. Ширнең язды айда весла одыр тулай дигән ерак ярларда яз кояшы кебе балкып батырлар кайта яудан яз ташкыны кебе ярсып аннары килә алдан сезгә ил уллары ватан җырлый сезгә Сезне ватан Дан сезгә ил кызлары Хөрмәтле сезне ватан Хөрмәтле сезне ватан Хөрмәтле сезне ватан Муса Җәлилнең ун көрәштәше арасында өчесе Башкортстаннан, Гариф Шабаев Ярмәкәйдән, Салим Бухаров Миякәдән, инде Фуат Булатов Мәләүз егете. Игътибарыгызга җәлилчеләрнең туган якларына багышланган сәфәрләребездән видео язма тәкъдим итәбез. Хәбәрегез булсын ки, 25 август ул җәлилчеләрне искә алу, аларның хәтер көне. Шуларның берсе Миякәт мәгендә яши. Саумы, кыргыз Мияка. Күңелем солтаны, җиләс җилләрендә Салим Бухарайның дуғалары бар. Шадра гөмбәзләргә сыйынганнар, нишкә, каләм-каләм манаралар. Әйе, бөек шагыйрыбыз Муса Җәлилнең Моабит дәфтәре. Ул кабатланмас бер шөһрәтле мирас. Ул халкыбызны горурландырырлык, үлмәслек шаһана әсәрләр китабы. Әнә шул җәлилчеләрнең берсе Мустафа улы Галанур Бухараев. Муса Җәлил үлемсез шигырьләрен яза. Үтерсәгез, әйдә үтерегез. Котырыгыз, аннан биегез. Тик шагыйргә кара китерегез һәм кулына каләм бирегез. Язар өчен кәгаз каләм җитми. Иҗатның башы, иҗатның ахыры. Иҗатның башында да, ахырында да туган җир, ватан, ана. Бик авыр язалап үтерелгән җәлилчеләр исемлегендә безнең шәһәребезнең дә кыю егете булган Башкортстаннан алар өчәү, шуларның берсе Фуат Булатов инде Мәләүз районы егете булып чыга һәм аның якты истәлегенә бүгенге тапшыруда багышлана.
кызганычка каршы бу исемне тиешле дәрәҗәдә белүчеләр Башкортстан киңлегендә дә мин уйлыйм, бөтен татар һәм башкорт милләте арасында белүчеләр бик әздән. Авыл халкы барыпса да аны хөрмәт итәләр, беләләр ул Муса Җәлил белән бергә мәбит төрмәсендә утырып, шунда шаһит булып һәлак булган кеше, аның исемен мәңгеләштерер өчен шушы авылның фермеры, инде ул шәхси эшмәкәр Латыпов Раил Рәсим улы бик нык кеч куйды. Әйе, милләтсез ватан таркалачак, ватансыз милләт буйсындырылачак, динсез милләт изеләчәк. Илебезнең, халкыбызның хөрриете өчен шәһит булган Гариф Шабаевка багышланган стелла авылның мәркәзендә моңлы бер җыр кебек балкып торадыр. Бийек җиңенең 75 еллыгы хөрмәтенә бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиленең социаль челтәрләрендә дә бик актив чаралар оештырылды. Шуларның берсе якташ фронтовик шагыйрьләрнең шигырьләрен күтәреп чыгып, социаль челтәрләрдә хэштег астында куеп, аларны матур итеп уку иде. Һәм әлбәттә бу чарада бик күп Башкортстан татарлары катнашты. Республикада һәм халкыбыз арасында бердән бер ике тапкыр Советлар Союзы каһарманы Муса Гареевның туган көнендә Уфа шәһәребезнең Җиңү паркында урнашкан каберендә җәмәгатьчелек белән берлектә дуа кылынды. Муса Гареев 250 очыш ясаган. Ул 250 мәртәбә үлемгә каршы барган. Сау мәңгел, кайталмады күгез, ялан тәпишеп ярмаз ингебез. Жәяу китен, жирнің жиле шақына, бүгінніміз яқылай тұқақына. Бары есе ғаша, кермек жерме, шалар түшкен, маңайдағы шешерге, шатыл пайлы, біздің паймар ешлерде. Әлбәттә, быел ел дәвамында бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан зур эшләр эшләнде. Шуның берсе конгрессның шура рәисе Василь Шәйхразиев Уфага килде. Һәм Уфага гына да түгел әле, ул безнең районнарыбызда да булды. Иң беренче сәяхәт булды Баймак районына. Мирхайдар Фәйзи туган җиренә. Аннан икенче сәяхәт булды Мишкә районына. Мишкә районында Василь Шәйхразиев җитәкчелегендәге делегация, Бөек Ватан сугышы ветераны, Ристахка беренчеләрдән булып байрак казаган Газиз Захитовның каберендә булды һәм аның һәйкәле тирәсенә зәңгәр чыршылар утыртылды. Аннан инде делегация Бурай районына юл тотты. Бурай районында безнең гаҗәеп бер урын тарихи мәчет бар. Менә шушы тарихи мәчет соңгы елларда җирле халык һәм җирле җитәкчеләрнең зур тырышлыгы белән төзекләндерелде һәм шушы мәчеткә Василь Шәйхразиев бик зур бүләк бирде. Ул зур форматлы телевизор һәм шушы телевизорны инде шәкертләр укый торган бүлмәгә куйдылар һәм бу уку материалы, уку чарасы җиһазы булып хезмәт итәчәк. Әйе, бөтен дөнья татарлары конгрессының шура рәисе Василь Абдулгаяз улы Шәйхразиев Тайсырның 100 еллыгына багышланган эстафета кичәсенә жан йөрәктән нур булып кушылды. Без татарлар һәр вакытта да җырлы булдык. Җырладык авыр вакытта да, рәхәт вакытта да, чаралар үткәргәндә дә, ис поводом, без повода дип әйтергә була. Шул вакытта безнең менә хатын-кызлар көне булгачтын әниләр турында язылган шундый матур җырлар бар. Җырлыйбызмы? Баян юк. А баян бармы? Абзый, бу җырны беләсеңме? Уйнарга әйтәргә. Oh,
Қызан мәркәзебізіне нұрландырған бірінші мәртәбә милләт жиыны үтті. Ұлуғ ватаныбыз Русияның түрлі төбәкләрінен жиылған милләттәшләребіз бұл күннәрдә милләт жиынының отырышында татар халқының стратегиясы фикерләнде һәм қабул ителде. Біздің халқыбыз жер йөзіне бір-бір-бір болып таралып яшаған халық. Татар милләте үз дәүләтчелеге булган халық. Дәүләтчелек татарны югары мәдәниятле милләт дәрәҗәсенә күтәреп, аның яшәеш рәвешенә зур үзгәрешләр алып килгән. Бу традицияләр бүген дә саклана. Ата-бабаларыбыз дәүләтчелеген җыйганнан соң да үзенең асылын саклап калу өчен барлык фырсатларны файдаланырга тырышкан. Шул кыен хәлләрдә дә татар үзенең үзенчәлекле мәгариф системасын булдыра алды. Без китаплы халык, укымышлы халык. Ватаныбызның төрле якларының хәтәр җилләр исеп торса да, яшьләребез мәгърифәткә мәгърур, умтылыш кичерәләр. Һәр халыкның иң кыйммәтле байлыгы ватаны һәм хөррияте. Хактыр ки, тарихның каһарман уллары шул милләтебез арасыннан чыктылар. Бөек җиңүнең 75 еллыгын каршылаганда, без батырларыбызны да онытмыйбыз. Тынычлык ул сугыш булмау гына түгел, ә тынычлыкны саклау өчен күч-куәтнең булуыдыр. Тынычлык ул кардәшлек һәм хөрмәт иде шул. Бу республика ара мөнәсәбәтләргә дә кагыла. Шуның көчле дәлиле дә 27 август көнендә Казан мәркәзебездә халык шагыйребез Мостай Кәримгә һәйкәл ачылды. Халкыбызның тормышы бер төрле әхлакый канунларга, кагыйдәләргә корылган. Без бит сабыйларыбыз туганда бер төрле дуа белән каршылыйбыз һәм ахиретка күчкәннәребезне бер төрле дуа белән озатабыз. Һәр гасырның, һәр дәвернең хәл итүгә җитешкән мәсьәләләре була. Менә шуларның берсе 21-нче гасырда туган телебезгә килгән бер әсәрдер. Без бит үз илебездә, үз җиребездә, үз өебездә, үз көебез булсын дип гомер кичерәбез. Татар халык мәкәлендә Сандугач оясында сайлый диләр. Ни өчен соң әле безнең йорттагы Сандугач безнеңчә сайрамый? Ватансыз милләт башкаларга буйсынып яшәр. Милләтсез ватан чүгәчәк, таркалачак. Динсез бер милләт һич шиксез изеләчәк. Халкыбызның авыз җәүһәрләрендә әйтелгәнчә, ком җыелып таш булмас, кол җыелып баш булмас. Без милләт өчен яшик, милләт безне яшәтәчәк. Нәкъ Исмагыйль Гаспарады әйткәнчә, бер булыйк, тере булыйк, эре булыйк, гамәлдә һәм фикердә бер булыйк. Очрашу шатлыгыннан бу көннәрдә без җырладык та, бидек тә. Қазан қалабыз таш қала, көп қалаға баш қалада. Бүгін Татарстан автономиясының 100 жылдығы оңайынан, хаманың суверенитетіне 30 жыл толу оңайынан Қазан мәркәзендә хайран тамашалар бара. Біз ертәнге сағатларда Қазанның жүрәге булған Пишән мазарында көп шараларының да шаһиде булдық. Дөньяда аналогы бик сирәк булған китапхана, милли китапхана ачылды. Хабарыгыз булсын ки, татар автономия Совет Социалистик Республикасының 100 еллыгы көннәрендә 2020 елның Абдулла Тукай бүләгенә ия булучы безнең якташыбыз, сөйкле җырчыбыз, профессор Мөдәрис улы Идрис Газиевка Татарстан Республикасының иң югары сәнгат бүләге Абдулла Тукай исемендәге премия тапшырылды. Безнең сәнгатебез өчен,
ғүріф-ғадәтләребіз үшін. Ил шиклері шақырымлар, қырыс қылықлы вақыт керте бола алмады. Милләтнің қан тартышы күштірәк, һәм үстінірәк болып шықты. Қазан шәһәрбіз, баш қалабыз, бүйік шәһәр. Ата-бабаларыбызның азат һәм хыр яшәргә амтылған рухи мәркәзігіне түгел, ул мәдәният, сәясәт һәм иқтисад өлкәсендә дә бөтен дөньяның айырылмас бер өлеше булып тора. Бөтен дөнья татарлары конгрессының милли шура рәйсе, Татарстан хөкүмәте премьер-министрының урынбасары Васил Габдулгаяз улы Шахразиев, без татарлар, дөньяда йолдызлар кебек балкыйбыз дип, бәйрәм көнендәге хайран тамашадан милләтне тәбрик итте. Милләт җыены көннәрендә туганлык хисләребез киндердән үрелеп, кырыштан куелды. Шуның куатлы дәлиле шуннан гыйбарәттер. Үткән елда Уфа баш калабызда Бөек Тукайга һәйкәл куелды. Ә быел Татарстан мәркәзе Казанда Башкортстанның халык язучысы Мостай Кәрим һәйкәле ачылды. Мостай Кәрим бит ул татар һәм башкорт халкы арасында дуслык күпере салучы гына түгел. Ул бөтен Русия халкының горурлыгы. Кайда туасың, нинди шишмәләрне ишеп туа икән шундый җаннар. Әлбәттә, Шишмә районы Киләш авылында. Киләш авылының туфрагы сихри. Киләш авылының шишмәләре сихри ахрысы. Монда бит безнең күренекле улуг язучыбыз Сәйфи Кудаш та туган. Монда моң үясе, моңлы сандугачыбыз, кабатланмас талант Фәридә Кудашеваның да ул туган авылы. Һәм менә безнең Мостай Кәримнең дә туган авылы Киләш. Әгәр дә инде тарихка ерагырак китсәк, монда бит туган безнең улуг дин белгеше, Галия мәдрәсәсенә нигез салучы Зыя Камали. Ул улуг мәгърифәтче. Зыя Камали бит ул Уфада Ислам гәзитедә ашкан. Хатын-кызлар мәдрәсәсе ашкан. Галия мәдрәсәсендә һәм хатын-кызлар мәдрәсәсендә ул әхлак фәннәре дә укыткан. Менә нинди зур шәхесләрне биргән ул Шишмә районы Киләш авылы. Тикмәгә генә бөтен дөнья татар конгрессының Уфадагы вәкиллеге үзенең яңа составында иң беренче чара итеп шушы зур матур Киләш авылда сәяхәтне кирәк дип тапмагандыр. Чынлап та 2020 ел башыннан бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстан вәкиллегенә яш команда килгәч, яңаша методикалар белән яңаша төрле эшләр башланды. Шул исәптән менә социаль челтәрләребезгә тукталып үтәсебез килә. Анда төрле-төрле рубрикалар аша үзебезнең шәхесләребез, укытучыларыбыз, Башкортстанда туып үскән язучыларыбыз, шагыйрьләребезне дә күрсәтә бардык. Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Василий Габдулгаязов Шейх Разиев һәм татар җәмәгатьчелеге белән берлектә март аенда Уфабызда яңа офисыбыз ачылды. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов вәкиллеккә машина белән киткәч, Башкортстанның төрле төбәкләренә йөрү мөмкинчелеге ачылды. Һәм әлбәттә, инде күп кенә сәфәрләр кылынды. Мәҗит Гафуринның 140 еллыгы хөрмәтенә туган төбәгенә сәфәр оештырылды. Менә Зәлим Каран авылындагы Мәҗит Гафури паркына җан үргән, аны үстерүче Хатмулла бабабыз Рахимовның без йортында. Әйтәләр бит, була кешеләрнең төрлеләре. Була исемләре матур, була үзләре матур, була сүзләре матур. Ә була шундый кешеләр, үзләре дә, сүзләре дә, эшләре дә матур булган шөһрәтле бәндәләр. Хатмулла бабабыз. Менә бөтен авыл халкы шундый шатлана, сөйнә. Син бу агачларны утырткансың, үстергәнсең, кышаклап, назлап. Әйе, сине халык бик хөрмәт итә. Димәк, син бәхетле кеше. Рәхмәт. Үзем аптырама, үземә үзем. Нихәл шул хәдәле эшли алдым икән. Каен агачларны эзләп табып, шуларны тоқып алып кайтып, шуларны куеп торып,
суға, сақырға салып тұрып, бір сутка тұтам, аларға су себіп тұрам. Шыннан олар келгес кіне сығарып, аларға беріп, олар отыртып қоялар. Шулай еттіріп, мен 2000 ярын ағаш жейдім орманнан. Жилим Каран, Ялгыз Кайын, Игин Елга ауылларында татар жемагатчилиги белән очрашулар да узды. Килдик дуслар, идеңгез киши, сезмез аңгыт кошма күлебеши, кыш канатлары түгел иемдә, жер канатлары минем күңлемдә. Әйдәгез дусларым, җырлыйк бергә, иң матур җырларны сайлап кына. Советлар Союзы каһарманы Мәгъбә Сыртланова туган Бәләбәй шәһәренә дә сәфәр кылынды. Аны искә алу чарасы оештырылды. Федоровка төбәгенең район үзәгендә һәм Батыр авылында халкыбызның эшмәкәрләре һәм шәхесләре белән дә очраштык һәм дуслаштык. Туймазы һәм Октябрьский төбәкләрендә татар театры һәм урындагы иҗтимагый оешмалар белән ансамбльләр белән таныштык. Пандемия безнең мөнәсәбәтләргә, безнең аралашуыбызга яңа формат кертте дисәк тә ялгыш булмас. Элек без офлайн форматта менә шулай күзгә-күз карашып очрашсак, хәзер инде күпчелек чаралар онлайн форматка күчте. Мәсәлән, татар яшьләре форумы 5-нче ел рәттән оештырып килгән татар диктанты акциясе дә онлайн форматта бик актив узды. Һәм шунысын да әйтергә кирәк. Быел Уфада беренче тапкыр татарча диктант 5 мәйданчыкта үтте. Башкортстан тарихында беренче тапкыр Җәлил укуларында 500-дән артык кеше катнашты. Татарча диктант акциясен һәм Җәлил укуларын оештыруда һәм уздыруда зур ярдәмнәр күрсәткән Башкортстан хөкүмәтенә шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Әйтеп үтелгән Җәлил укуларында күбрәк мәктәп балалары катнашса, инде талипләребез конгрессның яңа Татар дрес исемле проектында катнашты. Бу чара үткәннәргә сыкланып, киләчәккә өмет белән канатлы сүзләр астында үткәрелде. Татар дрес милли кием фотокүргәзмәсенең максаты татар мәдәниятенә хөрмәт хис тәрбияләү, татар милли киемен популярлаштыру. Фотоларның төп геройлары Башкортстанда яшәгән татар телле яш блогерлар. Костюмнар милли хәсидә берләшмәсе тарафыннан реконструкцияләнгән. Әйе, чыннан да. Башкортстанда татар теле һәм мәдәнияте яши. Яшьләребез көчле, өметле, заманча. Һәм безнең эшебездә дә алар әлбәттә бик зур таяныч һәм ярдәмче. Газиз дуслар, Аллаһы Тәгалә барыбызга да хәерлесен насип итсен. Бу дөньяда һәрберебезнең күңелләрендә сафлык һәм изгелек яшәсен. Көтелмәгән куанычлар килсен һәммәбезгә дә. Татар халкында шундый бер сүз бар. Яратканыңны эшлә, эшләгәнеңне ярат. Кадерле дуслар, мин сезгә яңа туып килгән елда һәр чак эшегезне яратып, һәр кыланышыгызның кадерен белеп яшәүгезне телим. Әлбәттә, яңа елга уяк басканда теләк теләми, дуалар кылмый булмый. Кыш артыннан ямьле язлар килсен, җанны сөендереп шытсын үлән. Килер елга көнгә иң зур теләк. Аллаһ разый булсын безнең белән. Газиз милләт, алда ак-ак карлар белән, ак хисләр, алтаннары белән яңа ел килә. Ул күкләрдән бәрәкәт яңгыры, җирләрдә безгә нигъмәт насип итәсен. Яңа елның яңа көне белән сезне туганнар.